2 yıl boyu Балалар сәнгать мәктәбе директоры Резида Инглиз кызыбызның каршыбызда. Менә шушы сәнгать мәктәбе турында безгә туграк сөйләп узыгыз әле. Монда ничә бала шөгыльләнә? Безнең мәктәптә 1047 бала укый. Ул Казанның иң зур мәктәбе дип санарга була. Монда балалар теләп йөриләр инде бит. Балалар теләп йөриләр, теләп йөрмәсәләр, бик күп бала булмас. Монда җыелмас иде. Нинди юнәлешләрдә шөгыльләнәләр алар? Безнең 4 юнәлеш. Ул музыка юнәлеше, соңгы сәнгате, театр сәнгате һәм бию сәнгате. Аларда нинди укытучылар укыта? Безнең укытучылар бик күп, 75 безнең укытучылар. Алар үзләре дә кем бийләр, уйныйлар, җырлыйлар, бөтенесе конкурсларда да тоже катнашалар, балалар белән Чыгышлар ясыйлар. Балалар белән чыгышлар ясыйлар, концертларга катнашалар. Безнең үткән елга 900-дән артык балалар җиңүчеләр булып чыктылар конкурсларда. Безнең төп максатыбыз бүген шушы сәнгать мәктәбендә йөргән театр түгәрәгенә йөрүче укучылар турында күбрәк мәгълүмат туплау иде. Һәм без Султан Лотфуллин һәм Иван Пугачев турында күбрәк белергә дип килдек. Алар турында язарга дип килдек. Менә шушы ике егет турында нәрсәләр әйтә аласыз сез? Султан быел ул бик таләпчән бала. Ул җырлый да, шигырь дә сөйли. Иван Пугачев тоже шундый бала. Ул җырлый, бик яхшы җырлый. Бик күп конкурсларда җиңүче булып чыкты. Һәм шигырь дә сөйли, бик матур итеп конкурсларда катнашып. Алар икесе Султан 18-нче татар гимназиясендә укый, Иван укый 69-нчы мәктәптә.